Тәһәҗҗүд, духа һәм башка нәфил намазларынан һуң 33 тапкыр тәсбих мотлак тартыргамы һәм тәсбих дугаһын мотлак укыргамы? Әллә сәламдан һуң шундук дуга кылыргамы? Нисегәрәк дөрес? Беренчедән 33 тапкыр субханалла, әлхәмдүлилләх, Аллаһу акбар дип әйтү ул нәкъ фарыз намазларынан һуң. Хадистә әйтелгән, мәктуба дип әйтелгән фарыз намазларынан һуң. Инде башка намазларга килгәндә ниндидер билдәле зикрләр, билдәле хан менән әйтү дигән сикләү юк. Теләһәгез әйтәгез, теләмәһәгез әйтмәгез. Булай гына дуга кылһагыз да дөрес. Шуннан мына тәсбих тарту дигән һүз ул бит безнең якта дигән нәкъ ана шул гарәпсә субха дип аталган теге кулда тота торган. Бездә тәсбих диләр инде ул. Гарәпсә субха. Кулда тота торган ханагыз булгас бит тәсбих тартырга дип әйтәләр. Һез башка берәй нисек ханаһагыз да, мәсәлән, бармактарыгыз да бит шул да ете. Кыскаһы нәкъ һезнең кулыгызда ана шул ханагыз булырга тиеш дип уйламагыз. Буны өстәп әйтәм инде. Менә шулай. Кыскаһы нәфил намазыннан һуң шундук дуга кылып куйһагыз, бериндәй дә зикр я ниндидер хан менән әйтелгән зикр әйтмәйенсә, был дөрес. Тәсбих дугаһы турасында нимәне күз уңында тотагыз, шул аңлашылып бетмәне.